Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Жылысыз калган Ознакай халкы нишли? Күршебездә авария нәтиҗәләре билгеле. Әлмәттә триатлон буенча чемпионнар үстерәләр. Калабызда гимнасткалар арасында Татнефть кубогына төбәкара ярышлар узды. Ознакайда үзәк котельныйда җылылык белән тәэмин итү системасының магистраль челтәрләрендә гадәттән тыш хәл килеп чыгу сәбәпле шәһәрдә 186 күп фатирлы торак йорт, шулай ук 8 мәктәп, 16 балалар бакчасы, үзәк сырхауханәсе җылылыксыз калган иде. Бу кытычкыч хәбәр халык күңеленә шом салды. Ләкин Ознакай җылылык челтәрләре предприятиесе хезмәткәрләренең бердәм торыш хезмәте нәтиҗәсендә барысы да җайга салынды. Теманы Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Авария буенча тиз арада гадәттән тыш хәлләр комиссиясе төзелеп, кичектерелмичә ремонт төзекләндерү эше оештырылды. Берничә сәгать эчендә җылылык челтәренең оператив торыш хезмәте белән трубаларда җылылык булдырылды. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин АПТС инженерлык челтәре предприятиесына шәхсән үзе барып, коллектив белән очрашты. Санаулы вакыт эчендә аварияны ликвидацияләүдә аеруча зур тырышлык күрсәткән хезмәткәрләргә рәхмәтен җиткереп бүләкләр тапшырды. Бергә шушы эшне, шушы аварияны без инде үткәрдек, ремонтладык вакытында һәм җылыны бирдек. Бөтен халык исеменнән сезгә бик зур рәхмәт. 18 январь көнне булган аварияны бетерү өстендә 40-тан артык хезмәткәр эшләде. Бүгенге көндә котельниялар тулы куәтенә эшлиләр. Район башлыгы үз чыгышында җылылык челтәренең тормышыбызда аеруча мөһим объект булуын билгеләп, алга таба уңышлар теләде. Бердәм көч нәтиҗәсе белән бүгенге көндә шәһәрнең барлык фатирларында җылы бирелгән. Мәктәпкәчә учреждениелар, гомуми белем бирү учреждениелары тулы көченә эшли. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Мошенникларның гамәлләреннән теләсә кайсыбыз зыян күрергә мөмкин. Ахыры күпләр өчен аянычлы тәмамланады. Зыян күрүче банкка бурычлы булып кала. Әлмәттә яшәүче 43 яшьлек хатын-кыз аферистларны 823 мең сумга байыткан. Моның өчен аларга ни бары 2 көн кирәк булган. Күз алдыгызга китерегез. Иртә белән сез будильник тавышына түгел, ә коллектор шалтыратуына уянасыз. Аның начар хәбәре бар. Бурыч вакыты беткән. Акчаны кире кайтарырга кирәк һәм мөмкин кадәр тизрәк. Ләкин сез кредит алмагансыз. Моны сезнең өчен мошенниклар эшләгән. Шулай итеп мошенниклар зыян күрүчедән кредит алдыра. Әлмәттә яшәүче 43 яшьлек ханым да бу тузакка эләгә. Аферистлардан шалтырату 16 январьда килә. Шалтыратучы үзен полиция хезмәткәре дип таныштыра. Ират дәүләт хезмәтләре порталы аша аның исеменә кредит рәсмиләштерүен һәм бу заемны башка куркынычсыз счетка яңадан рәсмиләштерергә тәкъдим итә. Булмаган кредитны яңадан рәсмиләштерү өчен хатын шунда ук Бөгелмә районының Карабаш бистәсенә китә. Анда банк учреждениесенә мөрәҗәгать итә һәм 300 мең сум күләмендә кредит алу өчен гариза калдыра. Икенче көнне бурыч рыслана. Хатын-кыз башка банк кушымтасы аша тагын 523 мең сумлык икенче кредит рәсмиләштерергә өлгерә. Аннары шалтыратучы күрсәтмәсе буенча зыян күрүче якындагы банкоматка юл тота һәм барлык акчаларын билгесез зат кушкан счетка күчерә. Шул ук көнне хатын-кыз банкның мобиль кушымтасында гамәлдәге кредитның булуына игътибар итә. Банкка шалтырата һәм булган хәл турында сөйли. Банк хезмәткәрләре аны алдауларын аңлата һәм полициягә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Бөгелмәнең 11-нче Искорка балалар бакчасы Сергей Плохотников җитәкчелегендәге Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог дип аталган Татнефть җәмгыяте проектына керде. Педагоглар эше нәтиҗәсендә балалар бакчасы белем бирү мөхитен булдыруга грант тотты һәм яңа ел алдыннан Бабашка дип исемләнгән 4 конструктор алды. Балалар бакчасындагы яңа мөхит белән безнең төшерү төркемендә таныштым. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Агач блоклар, эчпочмаклар, такталар, цилиндрлар. Бу формаларның барысы да Бабашка конструкторныкы. Ул балаларда уенга кызыксыну уята. Аларда инженерлык фикерләвен үстерә. Мәсәлән, бала кулындагы гадәти агач блок машинага, смартфонга, тимер юлга үрелергә мөмкин. Кичкенәләр мондый уенчыкларга шатланып туя алмый. Мы строим там всякие дома и замки для принцесс, и потом играем. Нам очень нравится.
Бабашканың 4 конструкторы Татнефть җәмгыятендә отылган грант кысаларында бүләк ителгән. Уенчыклар табигый материалдан эшләнгән һәм балалар өчен куркынычсыз. Изменилась среда в детском саду, изменилось отношение детей к игре, изменилось пространство игровое. Дети, например, сегодня играют, и на завтра остается у них продолжение фантазировать, строить, достраивать что-то, менять, договариваться друг с другом, создавать правила игры в этот конструктор. Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог проекты 3 ел дәвамында тормышка ашырылачак. Ул авторлык китаплары, пособиялар, визуаль материал белән бергә тапшырылган. Киләчәктә педагогларга, тәрбиячеләргә белем бирүне дә планлаштыралар. Педагоги нашего детского сада прошли уже несколько курсов обучения, получили дипломы, получили удостоверения экспертов по работе со шкалами Экерс. Но учеба продолжается. Уже на днях мы начали работать с представителями проекта по обучению работе с бабашками. Впереди нас еще ждут интереснейшие вебинары, очные и заочные семинары. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сыйыпкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Адымнар күптілі гимназиясы исә триатлон буенча чемпионнар үстерүдә махсуслашты. Быелгы уку елында ишекләрен ачкан уку йортындагы нәкъ менә шул юнәлешне истенлекле иттеләр һәм шартлар тудырдылар. Бу ялларда гимназиядә беренче ярышларда узды. Адымнар полилингваль гимназиясы ачылып эшли башлаганга нибары 4 ай вакыт узган. Ләкин шушы арада инде барлык мөмкинлекләрдән файдаланып, беренче спортчылар үзләренең нәтиҗәләрен күрсәтергә инде әзерләр. 25 метрлы бассейн, йөгерү өчен юллар, шулай ук велотренажерлар, мондый спорт инвентарьлары белән башка уку йортлары мактана алмый. Адымнар гимназиясендә исә ул мөмкинлектән һәр укучы файдалана ала. Бирдә триатлон элементлары физкультура дәресләренә кертелгән. Шулай итеп, тренерлар сәләтле балаларны аерып ала һәм өстәмә түгәрәкләрдә аларны үстерә. Бүген Бирдә триатлон дәресләренә 800-гә якын бала җәлеп ителгән. Триатлон юнәлешен үстерү өчен безнең гимназиябызда барлык җиһазлар бар. Шуңа күрә безнең төп максатыбыз балаларны тәрбияләү, аларның сәламәтлеген ныгыту. Менә шушы инде безнең төп максат. Йөгерә, йөзә һәм велосипед әйләндерә белүчеләр арасында Илназ да бар. Нибары 4-нче сыйныфта укыса да, ул инде алдына максатлар куеп алга бара белә. Әнисе Айгөл сүзләренчә, бу сыйфатларны егеттә триатлон тәрбияли. Ул бик авыр спорт, малайлар өчен бик файдалы. Мондый мөмкинлекнең калабызда булуы Нефтьчеләр һәм Россия триатлон федерациясенең тырышлыгы нәтиҗәсе ди физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин. Бүген ул спорт төре буларак популяр булса, иртәгә беренче чемпионнары белән дә сөендерәчәк. Массовый спорт – важная часть, но массовый спорт не может быть без профессионального спорта. И когда у нас появятся свои чемпионы, это даст толчок к тому, что еще больше детей будут приходить в спорт. То есть это такая взаимосвязанная. Радифа Нуманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казанда Татарстан Республикасы спорт министрлыгының 2022 елдагы эшенә йомгак ясалды. Коллегиянең киңәйтелгән утырышында Россия спорт министры Олег Матыцин һәм Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Ел саен узучы чарада республиканың спорт министры Владимир Леонов 57,8% Татарстанлы системалы рәвештә физик культура һәм спорт белән шөгыльләнүен хәбәр итте. Әлмәт районында исә 3 яшьтән 70 яшькәчә халыкны исәпкә алып, бу сан 58,1% тәшкил итүен без инде әйтеп узган идек. Моннан тыш 111 Әлмәт спортчысы илебезнең һәм районыбызның җылма командасы составына керде. Ялларда да Әлмәт спортчылары уңышлы чыгыш ясап, калабыз данын таратуларын дәвам итте. Бу ялларда Әлмәт, Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 400-дән артык гимнастканы кабул итте. Калабызда Татнефть кубогына төбәкара ярышлар узды. Нәфис гимнастика буенча Татнефть кубогына уздырыла торган регион ара турнир Татарстан төбәкләреннән тыш Россия регионнарыннан да спортчыларны Әлмәткә җыйды. Сыктывкар, Тольятти, нәфис гимнастика үсеш алган барлык Татарстан төбәкләре. 400-дән артык гимнастик белән шөгыльләнүче кызлар һәм аларның тренерлары өчен бу турнир чираттагы кабат осталыкта үсәргә мөмкинлек. Шуңа күрә аның өчен оештыручылар Татарстан нефтьчеләренә аеруча рәхмәтле. Они очень поддерживают нашу федерацию, Федерацию художественной гимнастики Республики Татарстан.
и у нас появилась возможность и формировать сборные республики, которые уже выступают на международном уровне. Нәфис гимнастика беренче чиратта җаваплылыкка һәм тәртипкә өйрәтә. Үз категорияләрендә чемпион булган кызларыбыз гадәттә мәктәптә дә алдынгы ди Лилия Хамитовна. Сүз уңаеннан соңгы елларда нәфис гимнастика егетләр арасында да популярлаша башлаган. Республикада 20ләп егет бу юнәлештә үсә. Уже есть первый чемпион России, есть смешанные пары, групповое упражнение. Начинают работать гимнастки, выступающие в дуэте, в трио, как в синхронном плавании. Ярышта җиңүчеләр яшь категорияләре һәм башкару техникалары буенча сайлап алынды. Аларга махсус кубоклар, медальләр һәм истәлек бүләкләре тапшырылды. Бүләкләнүчеләр арасында Рания Галимова да бар. Сделала растяжку, танцевала, и все. Үзенә нибары 6 яшь кенә булса да, туташ бу спортта күзгә күренеп үсә. 3 яшьтән башлаган шөгыльләр нәтиҗәсен бирми калмагандыр ди әтисе Рамил. Үзе теләп теге сәләте бар, как бы растяжка бар, рәкс биреп карый дидек тә. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтекамска Әлмәт хоккейчылары ортыннан колабызның жанатарлары да юл тотты. Нефтяник, Тарос уеннар һәрчак кызыклы. Ике күрше республика командалары фанатларын дустана мөнәсәбәтләр бәйли. Уенны Әлмәт хоккейчылары актив башлый. Беренче алканы боз хуҗалары капкасына җибәрүче Искәндәр Мулюков була. Нефтяник үзенең өстенлеген икенче 20 минутлыкның башында ук ныгыда. Уенның соңгы өлешендә Максим Кариневский исәпне 0-3 җиткерә. Бераз соңрак Айдар Назмудинов Әлмәт хоккейчыларына уңыш алып килә. Тароста Нефтяник капкасына үз алкасын кертә. Ләкин хуҗалар голына кунаклар тагын бер капканы алу белән җавап бирә. 5-3 уйнаган вакытта Александр Хованов уенга матур нокта куя һәм Нефтяник 1-5 исәбе белән җиңү яулый. Иртәгә 24 гыйнварда Пермдә Әлмәт хоккейчылары Молот белән уйнаячак. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.